Kaderli dostlar, biz halk süli bugün irtegi Instagram'ı blokируют, soцсетini blokируют, Facebook'ны, доллар менген, евро менген, акча обесценивается, скоро может дефолт буларга, бүтін акча югаларга. Шунда антикризисный видео берне сугам. Aytkим keli, Allah subhanahu wa ta'ala'nın tilagi bilen, anın bilimi bilen şunda işler bula. Hut nindi avır situatsiya bulsa da Allah'a şükür Müslüman kişisi kul ayağın bir kaşanda düşürmi, bir kaşanda apatiyaga birilmi, bir kaşanda unuvat etmi. Bizge Allah Teala özünün bilegen birgen, özünün turu yolun birgen, dinin bizge birgen. Kirisince biz şul авыр ситуацияларда извлекаем зор польза, izleybiz яңа возможностьлар, izleybiz яңа прогрессивный методикалар, ничек шундай авыр ситуацияда файда китерергә халкыбызга, өммәтебезгә һәм дә бөтен общество, бөтен халыкка. Безнең мөселманнарның шул авыр ситуацияда үзенең лептасы тиеш булырга, һәм дә благотворительность мөселманнарныкы бик зур уровеньда, и халык киресенчә шул ситуацияда будут нуждаться поддержкада, моральный, физически, финансовый да. И мин уйлыйм, мөселманнар бу ситуацияда бик зур файда китерерләр. Бик зур аларның взнос лепталары булыр обществога, мөселман булмаганга, үзгә милләткә, үзгә конфессияларга. Мин уйлыйм, мөселманнарның бик күп файдалары булыр, Алла кушса. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә дигән киямәт купкан вакытны да кайсыгызның булса кулында әлфәсилә саженец булса, сез дигән ул саженецны чәчегез, даже шундай ситуация булса да сез чәчегез, эшләгез сәбәпләр, эшләгез развитие, Аллаһ Тәала кулында результат дигән. Без күп кулландык илкеге булган халыкның плод җимешләре белән, алар безгә чәчә иде, без хәзер аларны ашадык, эчтек, и үзебезнең киләчәк буыннарыбызга, киләчәк балаларыбызга, нукаларыбызга шулай без дә чәчәбез. Хәзер любой авыр ситуация булса да, без сезне белән кул аяк төшмичек чәчәбез, һәм дә безнең результатны Алла кушса үзгә халык күрер. Шуннан бу хадис безгә әйтә, мөселман кешесе бер кашан да кул аягын төшерми, бәлки киресенчә алныга бара, развивать ителә духовно, нравственно, физически, экономика ягасыннан, бөтенесеннән мөселман яңа возможностьлар эзли, һәм дә үзенең тормышына бага. Аллаһ Тәала ни өчен бу безгә ситуацияларны ебәргән, нинди можем польза извлекать итәргә, и һәрбер вакытны позитивный карый любой шул ситуацияга. И безнең баксак, если через призму благодарности и позитива баксак авырлык ситуацияга, Аллаһ Тәала безгә еңеллек бирә, и безнең мыебыз уже эшли башлый, ничек ни булса создавать итәргә, ничек ни булса польза китерергә, ничек мин лично не могу польза китерергә обществога. Шундай караш бездә уже возрождать ителә и зарождать ителә, таба башлый шундай караш. Но әгәр дә без аллап дарасак, доллар менде, үзгәсе менде, кул аяк төште, бер нишлий алмыйбыз, телевизордан да шундай негативный новостьлар постоянно күрсәтәләр. Шуларны тыңлап без кул аяк төшсә, бу әйбер әйтә, что бу ситуациялар может безне сындырырга. На самом деле мөселман кешесе именно шундай ситуацияларда анын күренә башлый обществога пользасы. И соответственно, мин айтмыйм бөтен мөселман шундай булыр, ләкин без сезләр белән по крайней мере тырышыйк шундай ситуацияларда киресенчә польза китерергә обществога и позитивно карап еңеләйтергә шул булган ситуацияларны. Шуңа күрә берче алга,
Кул аяк төшмәсен. Әлхәмдүлиллә. Развивать ителәбез. Без бергә Алла кушса булабыз. Бергә булгач безгә җиңелрәк була любой авырлыкны үтәргә иншалла. И һәрбер вакытны Алланың исебездә тотып, только алга барабыз.